Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Муслимова Зифа Зәгид кызына багышлыйбыз. Бүген 22 гыйнвар көнне ул үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны Шабакаевлар, Клейменовлар, Давыдовлар гаиләләре котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле кешебез сыман тырыш, уңган, тыйнак, акыллы, шул ук вакытта бик җитди, сабыр, түзем, таләпчән кешеләр сирәк очрыйдыр. Якыныбыз шундыйларның берсе. Бала чактан ук ул бу сыйфатларга ия булып үсте. Үз гаиләсендә дә тәртип булдырып, тормыш иптәше Фәрид белән татлы кызлары Зөлфия, уллары Азатны тәрбияләп үстерделәр. Алма алмагачтан ерак төшми дигәндәй, балалары да аларның бик акыллы булып чыкты. Бүгенге көндә әти-әниләрен, кызлары Зөлфия, кияүләре Рифкат белән оныклары Эмиль һәм Ясмин аны бүләк итеп куандырып яшиләр. Кадерле кешебез бик уңган куллы. Ул үз алдына эш ачып, теленне йотарлык тәмле белешләр, тортлар пешерә. Күзләребез генә аның гүзәллегенә дә, уңганлыгына бер үк тимәсен. Бүген бу истәлекле көн бездән иң изге теләкләр һәм бүләкләр кабул итү өчен килеп җитте. Сиңа исәнлек, саулык телибез һәм көчең, бар хыялларың, максатларыңны тормышка ашырырга җитсен иде. Тормышыгыз нык булсын, мал муллыгы да тукталышсыз сезнең файдага булсын. Шундый ук нык булып калырга, ышанычны югалтмаска һәм юк бар мәсьәләләргә, борчылуларга артык игътибар бирмәскә телибез. Туганнарым, сезгә чын йөрәктән бер Алламнан сорыйм һәр кичтә. Барчагызда яшәгез муллыкта, кайгы-хәсрәт күрмичә һич тә. Йортларыгыз тыныч, имин булсын, балкып торсын уты шатлыктан. Табыныгыз һәр чак тулып торсын, үзегез тапкан хәләл ризыктан. Фәрештәләр канат җәеп торсын, сез йөрисез сукмак юлларга. Юлдаш булсын ышанычлы дуслар, юлыкмагыз явыз дошманга. Ишегездә насыйп булсын сезгә күтәрелергә бөек үрләргә. Ихтирамын яулап һәр кешенең урыныгыз булсын түрләрдә. Бала хәсрәтеннән, бәлалардан, яман күздән Ходай сакласын. Усал ният белән йөрүчеләр сезнең ишекләрне тапмасын. Яман чирләр, төзәлмәс сырхаулар бер үк сезгә килә күрмәсен. Хаста булып урын өсләрендә тилмерергә туры килмәсен. Бер-беребез белән аралашып, күрешеп яшик фани дөньяда. Бәхет бит ул сезне тоеп яшәү, туганнарым исән булганда. Хөрмәтле Зифа Зәгитовна, матур юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләктә сезнең өчен генә яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың, яныңда тиңпарың, онтыла бу көнне дөньяның бар зары. Табында дусларың, яныңда тиңпарың, онтыла бу көнне дөньяның бар зары. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә.